Шиксиз тартыла, нык сагына, Кыгыбатуллага ымтыла йөрәкләр, Зәмзәм чишмәсе каршы ала, кунакларның сусауын баса. Дәреслектә Аллаһның йортына булган үзелмәс ымтылу хисе, Аллаһның үзенең кылларына карата булган рәхмәт, ниъмәт күрсәткече булып тора бер гомра, икенче гомрага кадар булган кимчиликларны, кеше гынахларны сырта. А унган хаҗның савабы дәннәттән башка була алмый. Гомра ул ихрам, таваф, са'и, шешне кыру, яки кыскарту. Аның тәртибе миқатка килеп, асыллану, тахаратлану, ирләр өчен исле майсырту һәм изар белән рида кию. Алар икесе дә ак төсте булу хәерлерәк. Хатын-кызга килгәндә, ауратны тулысынша каплый торган барлык кием рөхсәт ителә. Ләкин күз карашын җәлеп ите торган бизәкләр, ниқаб һәм перчәтклар тыйла. Изен ирләрдән яшыру өчен яулык химар белән куллана. Фарз намазы вакыты булса, гымрага керүне аның артыннан йераге белән ниетлеп булмаса, ике ракаат тахарет намазыннан соң яки башка sünнәт намазыннан соң ниятләп башлый. Ихрамға кергән кешегә эш бу нәрсәләрдән тыелу керәктер. Якынлык кылу, исле май сырту, чәчне кыскарту, ауга чыгу, никах өчен танышу яки никахлашу ирләр эшендә, хатын-кызлар эшендә тыела. Хәм айрым ирләр өчен баш ныкаплау, кешенең өлешләренә яраклаштырып тегелгән киемнәрне кию тыела. Сүннәттән булып тора, "Лаббайка Аллахумма умратан" дип, һәм тәлбияне "Лаббайка Аллахумма лаббайк, лаббайка ла шарика лак лаббайк, инналь хамда ван ниъмата лак вал мулк ла шарика лак" дип Кабатуллага ирешкәнче әйтү, хәм барып җитү белән Тавафны башлаў. Харам мәсҗитына кергәндә ум аяҡ белән киру һәм Бисмиллаһ, вассалату вассаламу алә расулллаһ, Аллаһум магфир ли зунуби, вафтах ли абваба рахматик дип әйтү. Тахаратебез бузылмаган булса, тавафны кара таштан башлаибыз. Әгәр дә таш каякың килеп булса, аны убабыз. Кул белән ирешеп булса, аңа кагылабыз һәм кулыбызны үбәбез. Инде якын килеп булмаса, ярактан «Бисмиллахи Аллаһу Акбар» дип кул белән ишара итәбез. Кагъбатулланы сул якта калдырып, җиде әйләнү кирәктер. Һәр бер әйләнү кара таш белән башлана һәм тәмамлана. Таваф башында ирләргә уң якның иң башын яланғаш, Ягъни, ихрам кийимн култық астыннан җибәрү sünнәт булып тора. Шулай ук sünнәттән тавафның беренче эш айнануын тиз итеп, кыска адымнар белән бару. Ташка барып җиткән сайын Аллаһу акбар дип әйтабез. Кара ташның рикынны алдыннан булган ямен рикынына җитсәк, Роббәнәна, таш рикынына кадәр җиткәнше укыйбыз тавафның башка вакытын күңелгә яткан Коръән аятьләре, дуа, зикрләр укып үткәрәбез. Тавафны тәмамлагач, ялангач булган иң башын каплыйбыз һәм булдыра алганча Ибраһим мәкамы урынында 2 ракаат намаз укырга тырышабыз. بولدرا ألمسق باشقا جردا أوقيبس برنشا رقغتا فاتيخا دانسون كافيرون سوراسن إكنشا رقغتا إخلاص سوراسن أوقيبس شنانسون ساغي أوترغا صفا طاونا يونالابس خم كيلب جيتا يزغاش إن الصفا والمروة من شعائر الله أبدأ بما بدأ الله به ديب أي تابس صفا استنامنا بجيت تقطب قبل غايون لابس قل لَارْنُكُ ترب الله أكبر الحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده дип эш тапкыр әйтәбез. Һәм һәр берсе арасында дуа теләкләр телибез. 3нче тапкырдан соң дуа мар ватауна таба юнәләбез. Ирод кеше яшел билгегә килеп җитсә, булдыра алганча кызу итеп, икенче яшел билгегә кадәр шаба. Аннары гади итеп баруын дәвам итә. Марва тавына менеп җиткәч, киблага юнәләбез һәм Сафада эшләгәнчә дуа кылабыз. Шулай итеп, 7 тапкыр әйләнәбез. Сафадан Марвага бер әйләнү, Марвадан Сафага икенче әйләнү болып санала. 7нче әйләнүдә Марвага җиткәч, дуа кылмыйбыз, шәш алу орнына юнәләбез. Ирләр шәшне қырдыра, яки кыскарта. Әмма кырдыру хәерлерәк. Хатын кызларга килгәндә, алар чәчләрен бармак буыны ызынлыгына кыскарталар. Шулай итеп, ихрамдан чыгабыз. Хәм гымра шуның белән тәмам була. Аллаһ бездән гымрабызны һәм хәерле гамәлләребезне кабул итсен.